Җырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән Котлау хатын сезнең игътибарыгызга җиткерәбез. Теләче районы Үзәк авылында яшәүче Валиуллина Галина Петровнага 60 яшь иң кадерле кешебезне юбилее белән котлыйбыз дип башлана Котлау хаты. Кадерлебез. Үткән елларыңа карамыйча озак яшә әле кешеңдә, безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барсы эчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек. Сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк. Сау сәламәт озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерлебез. Бәйрәмеңдә сиңа сәламәтлекнең иң наган, гомернең иң озынын, бәхетнең шиксезен теләп калабыз. Тормышны яратучы, ачык йөзле, киң күңелле бит син, кадерлебез. Өебезнең нуры, кояшы син. Кадерле. Ходай безне тигезлектән аермасын. Гомер юлларыбыз озын булсын. Имин һәм мул тормышта 40 ел янган гаилә учагын сүндермичә, һәр туган таңны бергә каршыларга язсын. Алга табада пар канатларыбыз кайрылмыйча, тынычлыкта, муллыкта, гомернең җәйләрен һәм кышларын да бергә үтәргә язсын иде безгә. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык алып килсен. Гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле булсын. Улларыбызның игелеген күреп, аларның тормышларына куанып, оныклар сөеп, хәвеф-хәтәрләрсез яшәргә насыйп булсын иде. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт, һәрвакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Кадерлебез. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңелең түренә. Барыбызга кирәк терәк булып, талмый атла гомер үренә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәрбер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа һәр чакта. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Юбилеең белән котлап, әниебез Мәүлид бикә, тормыш иптәшең Илнур, улларыбыз Руслан белән Эдуард, киленнәребез Алина белән Роза, оныкларыбыз Алмаз, Азалия, Эмиль, бу теләкләргә барлык туганнар һәм кода-кодагыйлар да кушыла. Хөрмәтле Галина Петровна, сезне 60 яшьлек юбилейгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, бәхетле, мул тормыш телибез. Бақыт ул қадірлерін білегіз, кең күңілден тілеклеріне бізден қабыл итегіз. Бізді өмір зур бақыт ул қадірлерін білегіз, кең күңілден тілеклеріне бізден қабыл итегіз. Бақытта, шатлықта, исәнлікта, саулықта, өтсін өмір юлларыбыз тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікта, саулықта, өтсін өмір юлларыбыз тазалықта, байлықта. Өстірген гүлләргіз, таң нұрдай аяз болсын келесі күннәргіз. Саған күннәрді тик солмасын өстірген гүлләргіз, таң нұрдай аяз болсын келесі күннәргіз. Бақытта, шатлықта, исәнлікта, саулықта, өтсін өмір юлларыбыз тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікта, саулықта, өтсін өмір юлларыбыз тазалықта, байлықта. Тормыш нурлы,
Turmuş matur yaktı bulsun köngüller. Jırlarımızda bir bizde uzun bulsun ömürler. Turmuş nurlu, turmuş matur yaktı bulsun köngüller. Jırlarımızda bir bizde uzun bulsun ömürler. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şadlıkta, iyisenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Hürmetli televizor ko'ruvchilar, shuning bilan Jirli bo'lak topshiruğun tamamlaymiz. Barliq tug'an kun egalariga esenlik, sog'lik, uzun umr, baxt ham shodliklar tilab qolamiz.